Эфирда атна информацион программасы белән Саба телевидениесе хәерле кич исәнмесез. Безнең бүгенге чыгарылышта. Илебезнең төп конституциясына үзгәрешләр кертү буенча тавыш бирү тамамланды. Районыбызда сайлауга килүчеләрнең 90%-ка якыны әйе дип җавап биргән. Сабан батырларын хөрмәтләү традициясе үзгәрешсез кала. Район башлыгы кулыннан 28 кыр батыры лаеклы бүләкне кабул итеп алды. Яңгырмы, кар буранмы, иссез салкын көнме, алар һәр вакыт эштә, юлларда тәртип саклыйлар. Бүген ЮХИДИ хезмәткәрләре һөнәри бәйрәмен билгеләп үтә. Россия Федерациясе Конституциясына үзгәрешләр кертү буенча тавыш бирүләр 25 июньнән старт алган иде. 1 июль көнне соңгы һәм бердәм тавыш бирү көне булды. Саба районында гомум дәүләт сәяси вакыйгадан читтә калмады. Бездә кампания барышында 40 сайлау участогы эшләде. Аларда барысы 24308 сайлаучы теркәлгән. Халык атна дәвамында үзләре беркетелгән участокларга килеп үз тавышларын бирде. Бу хакта тулырак алдагы сюжетта. Россия Федерациясе Конституциясына төзәтмәләр кертү буенча тавыш бирүләр бик җитди кампания. Чөнки мондый сайлаулар 26 елга беренче тапкыр үткәрелү өстенә сайлау комиссиясе әгъзалары бу процессны оештыручылар сайлаучыларның сәламәтлеген дә кайгырта. Пандемия вазгыятенә бәйле рәвештә ул беренче урынга чыкты. Әлбәттә, мондый шартларда эшләү сайлау системасы өчен бик зур сынау. Һәм әйтергә кирәк, алар шундый шартларда да үзләренең бурычларын бар җаваплыгы белән җиренә җиткереп башкаралар. Бинага керү-чыгу юлларында махсус дезинфекцияләүче җәймәләр урнаштырылган. Тавыш бирергә килгән һәр кешенең керү юлында ук тән температурасы үлчәнә. Бер тапкыр кулланыла торган битлек, перчаткалар, тавыш бирү өчен ручкалар бирелә. Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Миннеханов төп документка төзәтмәләр кертү буенча үз фикерен белдереп, тавыш бирүне 26 июнь көнне үк башкарып куйды. Ул моның өчен Лесхоз бистәсендәге 2476 номерлы сайлау участогына килде. Биредә барысы 864 сайлаучы теркәлгән. Дөресен әйтергә кирәк, конституция ул теге кирәкмәгән булса, мондый үзгәрешләр көтмәсәри. Ул киләчәктә безнең илебездә дөрес итеп эшләп барыр өчен конституция үзгәрешләре кирәк булды. Мин әйтәсем килә, халкыбыз моны хуплап, киләчәктә матур итеп эшләрләрбез. Һәр вакытны нидер үзгәреш булганда төрле сүзләр була. Әле илебездә нинди генә үзгәрешләр булмады, то есть менә нинди булса да, алар бөтенсә халкыбызның киләчәгендә тормыш итәргә яхшырып бара. Сабаның үзендә алдагы көннәрдә һәм бүген 5 сайлау участогы эшләде. Без балалар иҗат үзәгендә урнашканында булып, биредә тавыш бирүчеләр белән аралаштык. Сүз уңаеннан быел тавыш бирүләр өчен әзерләнгән кабинкалар да үзгә булган. Аларның алгы өлеше капланмаган, әмма бу тавышларның дөрес булмавына шик тудырырга тиеш түгел. Чөнки сайлау участоклары видео күзәтү һәм күзәтүчеләр белән тәэмин ителгән. Шулай ук тавыш бирергә килүче паспортын сайлау комиссиясе әгъзасының кулына бирмичә үзе кирәкле битне генә ачып күрсәтте. Байлар сабасыннан Ризван Захидуллин тавыш бирүнең җитдилеген аңлыйм ди. Конституциянең үзгәреш сайлауына килдем. Настроением бик әйбәт. Бу инде үзгәрешләргә без үзебезчә каршы килә алмыйбыз. Аларга үзгәреш булганга риза. Кирәк нәрсә дип саныйм. Илдә тынычлык булсын, сугыш булмасын. Хавы хаталар булмасын. Тыныч көннәр булсын инде. Хәзерге вакытта яшәү бик әйбәт. Кибеткә керсәң бөтен нәрсә бар, Аллага шөкер. Бу участокта барысы 1352 сайлаучы бар. Аларның 1000гә якыны инде алдагы көннәрдә үк үз тавышларын биреп киткән. Бердәм сайлау көнендә, ягъни бүген калганнарны да үзләренең сәяси бурычларын үтәргә көтеп калабыз ди комиссия рәисе Илнар Гайнуллин. 24-тә 83 номерлы Саба сайлау участогы. Biz инде Сабада балалар иҗат үзәге бинасында урнашкан. Менә инде быел белгәнебезчә бу сайлаулар безнең башланып китте бит инде алдан сайлаулар белән. Бу инде 25 көнне башланып киткән инде һәм инде менә бүген сайлауның официаль көне шулай бит 1 июль һәм инде менә бүгенгесе көнгә безнең инде сайлау участогында 80%лап предварительный сайлаучы килде. Һәм инде менә калган сайлаучыларны да инде бүген көн дәвамында без инде көтеп калабыз үзебезнең сайлау участогында.
инде сайлауларны төгәлләр өчен. Сайлаулар бүген кичке 8-гә хәтлек дәвам итәләр. Сайларга килүчеләрнең һәм сайлау участокларында эшләүчеләрнең иминлеге катгый саклана. Комиссияда эшләүчеләр махсус киемнәрдән. Барлык таләпләр дә үтәлә. Тавыш бирүләр буенча нәтиҗәләр 3 июльдә, Россия буенча исә 5 июльдә билгеле булачак. Дәүләт Советы депутатлары каты көн күреш калдыкларын җыюны тәртипкә салу системасын эшкә җигү табигатыбызны саклауга юнәлдерелергә тиеш дип саный. 3нче көн шушы темага багышланган күчмә утырыш Саба районында үтте. Түгәрәк өстәл ортында шүп җыю мәсьәләсен хәл итү Татарстан Дәүләт Советының экология, табигатьтән файдалану, агросәнәгать, азык-төлек сәясәте буенча һәм торак сәясәте, инфраструктура үсеше комитетлары тарафыннан зур белгечләр катнашында оештырылды. 2019 елдан республикада каты көн күреш калдыкларын җыю системасында үзгәрешләр булды. Татарстанда хәзер бу эшне көнчыгыш һәм көнбатыш зоналарда 2 төбәк операторы башкара. Әмма ел ярым вакыт узса да Татарстан Дәүләт Советы депутатлары аларның эшеннән канәгать түгел һәм башкарасы эшләр шактый. Көнбатыш зонада эшләүче региональ оператор җитәкчесе Сергей Богатов Собада үткән сөйләшүгә чакырылган иде һәм ул үзенең тәкъдимнәрен дә кертте. Бүгенге көндә күп фатирлы йортларда яшәүчеләр һәм теркәлүчеләр саны буенча безгә мәгълүматлар базасына онлайн рәвешендә барлау мөмкинлеге булмау төп проблема булып тора. Читтән килүчеләрнең еш яшәү урыннарын үзгәртүләре нәтиҗәсендә дөрес мәгълүмат туплый һәм бәя куя алмыйбыз. Шуңа күрә федераль миграция хезмәте мәгълүматлары белән файдалануны тәэмин итеп булмасмы икән дигән фикерен җиткерде. Региональ оператор җитәкчесе шулай ук контейнерлар куелган урыннарның торышы өчен борчылуы хакында да җиткерде. Утырышта шулай ук шүпләрне төрләргә бүлеп җыю эшен камилләштерү хакында да сүз булды. Татарстан Дәүләт Советының экология, табигатьтән файдалану, агросәнәгать, азык-төлек сәясәте комитеты рәисе Азат Хамаев иң мөһиме халык белән аңлашып эшләү дип белдерде. Шүп җыю, аларга бәяләр кую мәсьәләсендә гамәлдә булган законга нинди генә үзгәреш кертергә уйласак та, беренче булып халыкның ничек кабул итүен уйларга кирәк диде ул. Сегодня все те законы, которые уже приняты, они должны работать. Это, во-первых, чтобы наработать практику применения этих законодательных актов и регламентов правительства. И вот на этой базе, потому что уже 1,5-2 года работаем, сегодня вы видели много вопросов по тем или другим сегодня исполнению тех или иных пунктов. Поэтому сегодня первоначальная задача вот этих практиков внести, значит, реальные их предложения по изменению для этих законов. Это первое. А мы должны изучить его правовую сторону и поддержать или не поддержать, это уже дело законодателей. И второе, которое самое главное должно быть во всей этой работе, это отношения с населением. Если какие бы хоть изменения ни сделал, если это не будет поддержано, значит, экономически нашим населением, оно будет иметь, отторгаться все эти изменения. Поэтому желание наше, как руководителей там, вот этих предприятий, которые сегодня хотят изменить ситуацию со сбором такого и утилизацией, и переработкой, это только на улучшение, значит, благосостояния, экологии и, самое главное, улучшение экологической обстановки наших населенных пунктов. Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Миннеханов та каты көн күреш калдыкларын җыю, урнаштыру районда актуаль мәсьәләләрнең берсе диде. Шүпләрне төрләргә бүлеп җыю инде күптән алып барылса да, бу мәсьәләдә һәм гомумән контейнерлар яңартуда проблемалар булуын ассызыклады. Региональные операторы тоже должны в первую очередь, наверное, внимание обратить, где очень плохо, да? Но кто впереди, он всегда не так просто. И поэтому желание такое, чтобы уж были изменения, где это уже начало сделаться. Где она лучше, где-то средняя. Он сказал плохо, он сказал не изменилось. Да, я сказал не изменилось, то есть ценовая политика для населения она увеличилась, а человек должен видеть, а почему увеличился. И я думаю, за последние годы все эти вопросы решатся. Түгәрәк өстәл артында сөйләшүдә катнашкан комитет җитәкчеләре ике як эчендә канәгатьләндерерлек дөрес карарлар кабул итү өчен килеп туган һәр проблеманы һәм аларны хәл итү тәкъдимнәрен яхшылап өйрәнергә дигән фикергә килделәр. Татарстан Дәүләт Советының экология, табигатьтән файдалану, агросәнәгать, азык-төлек сәясәте комитеты рәисе сүзләренчә, каты көн күреш калдыклары белән эш итүгә җәлеп ителгән оешмаларның эшчәнлеге экологияны саклауны да күздә тотарга тиеш. Алар җиргә якын хезмәтләре белән мактауга лаеклы кешеләр. Сүзебез кыр батырлары турында. Бу атнада аларны Сабантуй комплексына җыеп хөрмәтләү тантанасы уздырылды. Чарага 28 кыр батыры, хуҗалык җитәкчеләре, белгечләр чакырылган иде. Бәйрәмнән әзерләнгән материалга күз салыйк.
Кыр батырларын кіру юлында соңғы модельле техника күргәзмәсе каршы ала. Моңа бер генә ир-егет битараф кала алмый әлбәттә. Иң беренчесе абсолют Сабан батыры Айнур Галиев иярли торган New Holland T8360 тракторы. Документы буенча 2013 елгы. Айнур бүген матур киенеп бәйрәмгә килсә дә үз техникасыннан күзендә алмый. Ул аның өчен иң якыны. Эши башлаган елны башта Джон Дир тракторында эшләдем. Көзлектә инде җитәкчебез Зинур Даулиевич Челленджер тракторын тәкъдим итте. Шуннан эши башладым. Дискатор агрегатында, чәчү агрегатында. Быел инде без языкта әмбе җәмгыятендә эшләдек. Анда 1100 гектар чәчү эше башкардык һәм 1000 гектар культиватордан жер эшкәрттек. Айнур җаваплыгы шикләнгән Саба җәмгыятендә 2012 елдан бирле хезмәт куя. Күрсәткеч өчен эшләмибез, үз вазифабызны башкарабыз ди. Заманча яңа техникада эшләсәләр дә, җирдә эшләү, икмәк үстерү зур көчләр таләп итә. Кыр батырының хыялы киләчәктә үзен комбайнда да сынап карау. Бу җиңү аныкы гына түгел. 2012 елдан бирле Зөлфәт Мөбәрәков белән сминалап эшлиләр. Узган ел Зөлфәт бүләкләнгән, быел Айнур чираты. Рәхмәт ул егеткә, бергә дустат эшлибез. Бер туганнар шикелле. Бер вакытта теге сүзгә килгәнебез юк. Чәчүләрдән соң инде менә шушы техникада эш башкарам. Печән корма әзерлибез. Район башлыгы Рәис Миннаханов кыр батырлары хуҗалык җитәкчеләрен сәламләп, иң элек куркынычсызлык таләпләрен төгәл үтәргә кирәклеген искә төшерде. Һәркемнең битендә маска, кулда перчатка иде. Алдынгы механизаторлар арасында яшьләрнең булуы да сөендерә. Динар Газизов игенче җәмгыятеннән килгән. Тырмада 1200-гә якын, культивациядә 373 гектарда эш башкарган. Барлык мәйданы 1400-дән артык гектарда җир эш башкардым. Нинди техника белән? МТЗ-1221. Ничә кеше килдегез сез хуҗалыкка? Хуҗалыктан 2 бүлекчәдән 6 кеше. Күргәзмә белән авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсе җитәкчесе Гафур Хәсәншин таныштырды. 2019 елда 700 миллион сумлык авыл хуҗалыгы машиналары кайткан. Бу елга чыккачта 8ләп яңа трактор, комбайн, җир эшкәртү техникалары белән тәэмин ителеш булган. 2020 елның ярты еллыгында 70 миллионга якын техника кайтарылды. Без инде монда күргәзмәгә куйдык. Иң современный, иң теге дөньяда танылган техникаларны, иң беренче торабыз менә Корона дигән фирманың косилкасы. Ул 9 метр киңлектә алымлы бик производительный косилка, җитешүчән косилка. Аннан инде үзебезнең Россиядә җитештерелгән Россельмаш заводы чаратырган опрыскиватель, туры бу соңгы модель. Моның күп кенә монда автоматика бар. Инде сиптергечләре тыгылган вакытта автоматически үзе трактойска күрсәтә һәм әйтә, что сиптерми башлады дип. Аннары безнең мәтендә опрыскивательләр борылган вакытта кат-кат бер җирне сиеп китергән вакытлар. Яисә борылган вакытта алдан борылып сипми китергән вакытлар. Бу инде GPS ярдәмендә артык 2 кат сипмәсен өчен туктата ул эштә. Автоматически инде сипмәгә җиләрне трактойска күрсәтә. Яңадан килеп итү өчен. Тирлек азыгы әзерли торган агрегат, рәт араларын эшкәртә торган Бетнар культиваторы, 6 моделе Джон Дир тракторы, Амазона D96000 чәчкече гомумән биредә соңгы елларда кайткан иң соңгы моделле техника. Күбесе җаваплыгы шикләнгән Саба җәмгыятенеке. Безнең яңа техникаларны соңгы елларда бик күп алды. Мухабиршин фермер хуҗалыгы, игенче хуҗалыгы күп алдылар. Нырты хуҗалыгы һәм башкалар инде, моны күбрәк алганнарыбыз инде. Киләчәктә дә яңа техника белән Шытсу, юлбат хуҗалыклары, киләчәктә дә яңа техника белән тәэмин ителү күздә тотыла. Менә безнең Бөтен республикадан субсидия бирелә шушы 60-40, пока бу программа бетмәде. Шуңа күрә шушы программа биткәнче күбрәк техника алып калырга инде. Чөнки аның 40% кире кайтарыла бу субсидия буларак. Монда условиялары бар, аларның значит российский сборка булулары, российский паспорт булулары бар. Шарада районда игелүче бөртекле культуралар, аеруча арышның төрләре, бөртеклеләрдә очраучы авырулар хакында да сүз булды. Безнең районда 3 төрле сорт игеләр санам. Бу безнең тантана сорты, подарок сорты һәм памят күнәпая сорты. Культурасы арышның быел инде буйда әбәткә үсте, башак
дардаган әбекә формироваться итте. Һәм безнең карасам башкаларда шережене сөйгән әсә бик сирәк әйбәт сөкән дип әйтәсекләр. Бу да әйбәткә килде. Шулай ук безнең уҗым культураларына йөзләшкән вакытта даган листовой подкормка бирүнең дә файдасы бик әйбәт булды дип әйтергә кирәк. Больницаларга килгәндә иптәшләр, хәзер инде основном яфраклар арышын бетеп килә. Монда инде септориоз авырулары, шулай ук әзгенә ржавчина авыруы бар. Ржавчина авыруына килгәндә күбрәк ржавчина авыруы әзрәк кенә чагыштырмача күбрәк менә бу память кына байга сортында, безнең тантана белән подарок сортында почти юк дәрәҗәсендә быел сыйлны. Бу безнең өчен бик куанычлы нәрсә. Уңыш басуына карап төрлечә була. Аномаль эсселәр килмәсә, бу культураны югары күрсәткеч белән җыеп алу мөмкинлеге бар. Игенчеләр хәзер урып җыюны башларга әзерлек сызыгында тора. Күргәзмә соңында да Россельмашның Акрос 585 һәм New Holland комбайннары белән якыннан таныштыру, фикер алышу булды. Сабан туй майданында исә кыр батырларын мул табын каршы алды. Район башлыгы Рәис Миннеханов аларны тәбрикләп, рәхмәт хаты акчалата бүләк тапшырды. Сабан батырына моңа өстәп сарык тәкәсе бүләк ителде. Табыннарыбызга икмәк бирүче, безне сыйлы итүчеләрнең хезмәте дан, хөрмәткә лаек. Эпидемиологик вазгыять булса да, традицияны бозмыйча, йомгак, тантаналы шартларда ясалды. Бүгенге көндә аларның эшләгән эшләренең уңышлары Аллага шөкер дип әйтергә кирәк. Аны җыеп таласы бар әле. Шуның өчен Ходай ташлый күрмәсен. Инде яхшыны гына юрап, өстәмә эшләрен эшләп бетереп, bu эшләгән эшләребезнең уңышларын җыеп алырга язсын. Инде бүген без иртәрәк җыелып, буларны тәбрикләп китербез дигәнең инде бөтен чараларны карап, без бүген аларны тәбрикләү генә түгел, нинди яңа механизмнар бар, алар турында сөйләшеп алдык. Инде бүген көндә фикерләшү булды механизаторлар белән үзләре белән нинди бар алга таба. Моны кулланыргамы, кулланмаскамы, алар битен тип турыдан эшлиләр. Алар күбрәк беләләр безгә караганда. Шуның өчен бергә фикерләшеп эшләргә инде шул вакытта матур гына тәбрикләп тә алдык. Әз булса да күңелдән инде менә бергә шушылай Ходай бүген табигать шартларында бирде инде менә тышта матур гына алар белән бу эшләр турында сөйләшеп һәм аларны тәбрикләп киттек. Елда уздырылучы терлекчеләр слетын бераз соңрак вакытта, җәй ахырында оештыру планлаштырыла. Районда авыл хуҗалыгы өлкәсе елдан-ел үсеш кичерә. Язгы кыр эшләре тиешле вакытта 20 май тирәсендә төгәлләнде. Безнекеләр күрше районнарда эшкәртелми торган җирләрне дә арендага алып, чәчүлек майданнарын тагын да арттыруга иреште. Районыбыз игенче механизаторлары, белгечләр, хуҗалык җитәкчеләре чыннан да быелгысы Чәчү компаниясын дип әйтгәндә уңышлы тамамладылар. Хәзер инде ул артта калды билгеле. Хәзер инде үсемлекләрдән яхшы тикшерү алынып, аларны бүгенгә тәрбияләп, инде өлгерү процессы башлана дип әйтәбез. Күзгә культураларда, аннан соң инде сабан культураларда кенеп өлгереп тартылып киләчәк инде. Бүгенге көндә без беренче чиратта инде әйтә алабыз. Беренче скопиялык үләннәрне җыеп алып тамамладык. Һәм инде Аллаһ көннәрдә икенче укос дип әйтәбез инде һәм 1 еллык үләннәр, күп еллык үләннәрнең икенче укосы катнашазыкларны җыю процессы булачак инде. Терлек азыгын безгә мул кирәк, чөнки баш саннары малларның районыбызда елдан-ел артып бара. Бүгенге елда инде 30 мең чиген узып китәчәкбез. Мөгезретерлекләрнең саны буенча фермер хуҗалыкларда бик актив эшлиләр. Шуңа күрә терлек азыгы күп кирәк елда монда шатырга. Аннан соң инде бер төрле культураларны быелгы елда игенчеләребез, игенче механизаторларыбыз, белгечләр юнәлешләргә китеп үстереп, аның инде бүтән төр процессларны да технология нигезендә үтәргәрәк, күбрәк үти алдылар. Һәм инде бу билгеле уңышларга чагылачак. Әгәр дә инде менә безнең Петровкадан хәтле яңадан да файдалы шифалы яңгырлар уза икән хәвеф-хәтерләрсез, бу инде безгә яңадан да күпмедер уңышны кулланырга мөмкинлек бирәчәк. Һәм инде без үзебездән торганны билгеле максималь эшләргә тиеш булабыз, сүздә юк. Шул вакытта бүгенге көндә комбайн паркын әзерләү бара, урып җыю эшләренә. Бу эштә инде безнең читтәге җирләребез, арендага алган җирләрдә шактый комбайннарны ныклы әзерләп, уңышлыгын әйттереп, менә шу урып җыю компаниясендә башкарып чыгара туры киләчәк. Мин нәрсә әйтәсем килә? Быелгысы елның кыр батырларын
hürmetlәү үзенчәлеклерәк булды. Әмма ләкин шул ук вакытта без инде үзебезнең менә бүгенге җыелышта эш мәсьәләләрендә сөйләшеп киттек, яңа төр техникаларын да күрсәттек һәм инде механизаторлар белән белгечләр белән бергә аларга бүгенге көннең мәсьәләләре буенча күбрәк игътибар бирә алдык һәм инде hürmetlәү дә инде бүтән елга сабантуларда алар кыскарак вариантта әзрәк вакыт белән хөрмәтләнсә, быел инде иркенләбрәк утырып, шушы үзебезнең кырбатырларын хөрмәтләп, алар белән аралаша алдык. Алар өчен моның өчен билгеле рәхмәт хакимият башлыгына Рәис Нургалиевичкә берлектә оештырылган шушындый чара дип әйтик. Инде хөрмәтләп без аларга тиешле премия акчаларын тапшырылдык, абсолют батырга билгеле тәкә тапшырылды. Инде яңадан да алдагы көннәр безнең өчен уңышлы булып, барыбыз исән-сау булып, алдагы менә шушы районыбызда игеннәрне мул итеп үстереп, телекләребезне мул продукция алып, алга таба хезмәт итәргә өчен барлык хезмәтчәннәребезгә аларга исәнлек, саулык, иминлек телим, уңышлар булсын барыбызга да. Игенче механизаторлар кызу эш вакытында һәр вакыт хезмәттә. Бу бәйрәмдә аларны данлап кына калмыйча ялда иттерделәр. Баянда Булат Шарипов, алып баручы Рамил Шарапов иде. Зәринә Хәсәншина исә үзенең иң матур, моңлы җырларын бүләк итте. Яш йөрәк яшьтибә искән җилләр, миңа сөйгәнең киләр инде. Яш йөрәк яшьтибә искән җилләр, миңа сөйгәнең киләр инде. Кил, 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 килергән кил инде. Kilinde yılmayıp elinde sağındım bağırım seni. Kilirgem kilinde yılmayıp elinde sağındım bağırım seni. Бөек җиңүнең 75 еллыгы уңаеннан Татарстан барсы да фронт өчен, барсы да җиңү өчен китабы дөнья күрде. Шушы көннәрдә әлеге китапны Сабалылар да кабул итте. Ямлы Саба яр буенда уздырылган чара чын китап бәйрәме төсмере алды. Бу хакта тулырак Әлфия Мөбаракова хәбәрендә. Татарстан Республикасының архив эше буенча Дәүләт комитеты һәм Татарстан Дәүләт архивы бөек җиңүнең 75 еллыгына республика халкының фашизмны тармар итүгә керткән өлеше турында бай тарихи материал туплаган Татарстан барысы да фронт өчен, барысы да җиңү өчен китабы чыгарды. Шушы уңайдан әлеге китапны республика районнарына тапшыру акциясы игълан ителде. Шушы көннәрдә акцияга Саба районы да килеп кушылды. Сабада узган чарада Татарстан Дәүләт архивы директорының белешмә эшләү системалары һәм комплектлау буенча урынбасары Гүзәл Илдарханова, Саба муниципаль районы башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Марат Кәримов катнашты. Сабинка елгасы буендагы сәхнәдә китапны тапшыру акциясы үзе бер зур бәйрәм төсмере алды. Сегодня мы с вами присутствуем на очень памятном событии, очень дорогом для нашего сердца. Мы вручаем книгу, которую издал Государственный архив Республики Татарстан Сабинскому муниципальному району. Наша страна славилась множеством различных событий, которые отражены в нашей истории. Мы осознаем их значимость и важность, уважаем и чтим наше прошлое. Но 1941-1945 годы являются для нашего народа роковыми, потому что именно в эти 4 года произошло самое судьбоносное и трагическое событие для нашей страны. Ценой невероятного напряжения на фронтах, каждодневного подвига в тылу завоевывалась победа. Победа всех, кто помнит, кто не забыл своих родных и близких, не вернувшихся с поля боя, тех, кто в тылу жил одной идеей – все для фронта, все для победы. Главным оружием народа всегда была вера, оружием же армии – честь, мужество и патриотизм. Никакие средства вооружения не могли сломить солдатской отваги. Имя каждого солдата Великой Отечественной войны золотыми буквами вписано в историю страны.
Тарих битләренә, алтын хәрефләр белән язылачак әлеге китап мәктәп директорларына, авыл китапханәсе мөдирләренә тапшырылды. Бу гаҗәеп зур, бай тарихи вакыйгаларны үз иченә алган китап. Без бу китапны кулыбызга алуыбызга бик сөенәбез, горурланабыз. Чынлап та зур хезмәте бу архив идарәсенең. Һәм инде киләчәк буыннарга Татарстан халкының батырлыгын, аның сугыш җиңүгә керткән өлешен шушы китап аша тагында бик күп укучыларыбыз белер. Яңадан яңа материаллар белән байылыр, яңалары чыгыр. Һәм инде бу китап безнең китапханәбездә тормыйча укучыларда кулдан кулга йөреп укыла торган китап булыр дип ышанабыз. Китап киң катлам укучыларга, ветераннарга һәм тыл хезмәтчәннәренә адреслана. Yarım gün boyu güreş vardı, yarım gün gittik biz ana. Yarım gün boyu güreş vardı, yarım gün gittik biz ana. Yine güldü zirve nur altına, şatlık bilen kuzne şırlatıp, bir gün varır bu gereklerde. Ordin midellerine şıllatıp gün olur bu gereklerde. Ordin midellerine şıllatıp. Коронавирус пандемиясы чорында кирим чыганакларысыз калган халыкка ярдәм күрсәтү чаралары киң кылач алды. Ярдәм янәшә акциясы кысаларында гына да азык-төлек җыелмалары белән республикада 55 меңнән артык гаилә тәэмин ителде. Ярдәм янәшә хәйрия акциясы 4 этапта алып барылды. Аның соңгы 4-нче өлеше районыбызга 28 июньдә кайтты. Барлыгы 539 азык-төлек җыелмасы авыр шартларда булучы гаиләгә исәпләнгән. Һәр авыл җирлегендә яшәүче бу категорияга керүче гражданнарга әлеге тартмаларны һәрвакыттагыча авыл җирлекләре башлыклары кабул итеп алды һәм алар ияләренә җиткерелде. Шәмәрдәндә мондый җыелмаларны 100дән артык гаиләгә тараталар һәм бу эшкә волонтерлар җәлеп ителгән. Менә бүгенге көндә 4нче тапкыр халыкка ярдәм коробкалары кайтты. Шуларны Шәмәрдән авыл җирлегеннән 10 волонтер халыкка өләшәбез. Бу бик кирәк ярдәм булды. Хөкүмәтебезгә моның өчен бик зур рәхмәт. Халык бик теләп кабул итә инде. Һәм үзенең рәхмәтен район җитәкчеләренә, дәүләт җитәкчеләренә бик рәхмәтен җиткерә. Без монда бигрәк тә ярдәм кирәк гаиләләргә инде. Бүгенге көндә авыр хәлле гаиләләргә, шулай ук күп балалы гаиләләргә инде, эшсез калган гаиләләргә бу коробкалар өләшенә. Шәмәрдән җирлеге бик рәхмәтле инде. Татарстан Республикасы Президенты Рөстәм Миңнеханов карары нигезендә алып барылучы ярдәм янәшә проектына финанс ярдәмен Ак Барс банкы күрсәтә. Халыкка азык-төлек белән ярдәм итү республика халкына күрсәтелгән изге гамәлнең бер төрө генә. Ярдәм янәшә помощь рядом республика хәрәкәте халыкка социаль ярдәм күрсәтүнең волонтерлык, финанс, мәгълүмати, психологик, белем бирү кебек һәм башка төрләрен дә үзендә берләштерә. Ярдәм айлык кереме минималь хезмәт хакыннан ким булган гаиләләргә, 65 яшьтән узган ялгызы яшәүче һәм аз керемле пенсионерлар, үз мәшгуль булып теркәлгән аз керемле һәм ялгызы балалар үстерүче аз керемле гаиләләргә күрсәтелә. Ә инде җыелмага ярмалар, макарон, көнбагыш мае, консервалар, чәй, шикәр һәм тәм-томнар керә. Көннән көн техника арткан, яше дә карты да руль артына утырган заманда ЮХИДИ хезмәткәрләренең көндәлек хезмәте бәяләп бетергесез. Яңгырмы, кар, буранмы, иссез салкын көнме алар һәр вакыт эштә. Юлларда тәртип саклыйлар. Халык арасында агарту эшләре алып баралар. Юл хәрәкәтләре килеп чыкмасын өчен көчләрен кызганмыйлар. Һөнәри бәйрәмнәре көнендә Россия Ичке эшләр министрлыгының Саба районы буенча дәүләт автоинспекциясе коллективының эшчәнлеге белән без дә танышып кайттык. Һәр ел сайын июль башында юл хәрәкәте иминлеге сакчылары үзләренең һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп үтәләр. Яшырын батырын түгел, гаишникларны бөтен кеше дә өнәп бетерми. Алар күзенә мөмкин булганча бик шагылмаска тырыша. Хәтта моның өчен урау юллар үтүчеләр дә бар. Куркынычсызы кайышын эләктерми, кичкенә баласын махсус кресло җайланмага утыртмый гына йөрүчеләр дә очраштыргалый. Теге яки бу кагыйдәне бозган өчен штраф салучы хукук сакчысын эт итеп сүгәләр. Ә бит чынлыкта исә алар халыкның тормыш иминлеген, кеше гомерен хәвеф-хәтерләрдән
саклап калыр өчен тырышалар. Әле дә ярый, алар бар. Кышкы бураннарда, көзге җил давылда, зәмхәрир суыкларда да алар үзләренә йөкләнгән вазифаны башкаруда. Тәүлекнең теләсә кайсы вакытында аларны чираттан тыш рейдка чакырырга мөмкиннәр. Төрле операциялар вакытында хезмәтләре тагын да күбрәк җаваплылык таләп итә. Нәкъ менә аларның уяулыгы, үҗәтлеге аркасында күпме җинаятьләр, юл хәрәкәтләре булмый кала. Үзләренең дә гомерләрен куркыныч астына куеп, алар һөнәри бурычларын үтиләр. Район бүлекчәсен бүгенге көндә полиция капитаны Гаязов Марат Митхат улы җитәкли. Аларның эшчәнлеге белән дә соннар аша танышып китигәле. Юлларда автотранспорт хәрәкәтен нимеллеген тәэмин итү максатында ЮХИДИның район бүлекчәсе коллективы Ички эшләр бүлегенең башка бүлекчәләре белән берлектә эш алып бара. Максатка ирешүдә республика дәүләт инспекция күрсәтмәләре, куркыныч сыйфатлы юллар националь проекты, шулай ук районыбызның 2013-2020 елларга юл хәрәкәте иминлеген яхшырту программасы нигез итеп алына. Безнең районыбызның юлларында тәртип булсын, транспорт чаралары хәрәкәте иминлеге тәэмин ителсен өчен бүлекчәдә 5 хезмәткәр эшләп килә. Юл хәрәкәте иминлеге дәүләт инспекциясы автоматты транспорт чаралары теркәү буенча дәүләт хезмәте күрсәтә. Агымдагы елда гына да бүлекчәдә 1358 шундый хезмәт күрсәтелде. Ни дисәң дә юлларда транспортның артуы шартларында эшлибез. Соннара кисәк районыбыз юлларында 6 айда 8 авария теркәлеп, аларда 9 кеше төрле дәрәҗәдә тән җәрәхәт алды. Кызганычка каршы бер кешенең гомере өзелде. Кешеләр күп зыян күргән юл транспорт хәрәкәтләрен китереп чыгарган сәбәпләр ул нигездә тизлек арттыру, маневр ясау, каршы як полосага чыгу. Вазгыятьне анализлап без тиешле нәтиҗәләр ясыйбыз һәм тиешле чаралар күрәбез. Шунында статистика күрсәткәнчә, юлларда транспорт чаралары арту күзәтелә. Шул сәбәпле юлларда юл транспорт хәрәкәтләре киметү максатыннан бер урында берничә тапкыр һәлакәт булган, транспорт чаралары күп йөргән. Урыннарга расланган график нигезендә фоторадар комплекслар куела. Агымда елның 6 айында кардон фоторадар комплексы ярдәмендә генә тизлек арттыруның 5959 очрагы ачыкланып, айда бузучылар административ җавапка тартылды. Безнең шулай аяк булмаган хәлдә роль артында утыручылар булуы да бір шей. Быел 6 айда транспорт чаралары белән исер хәлдә идарә иткән 39 йөртүче тоткарланды. 43 йөртүче правасыннан мәхрүм булды. Шуны әйтәс ки, бер ел эчендә икенче тапкыр спиртлы эчемлекләр кулланып эләгүчеләргә карата закон аеруча кырыс Россия Федерациясының җинаятьләр кодексының 264 маддәсенең 1 бүлеге нигезендә ЮХИДИ инспекторлары машина йөртүчене спиртлы эчемлекләр кулланган хәлдә икенче тапкыр рәттән тоткарлый икән, ул җинаять җаваплылыгына тартыла. Кызганычка каршы быел да андыйлар булды, аларның саны 4-кә җитте. Моннан тыш каршы як полосага чыгып, авария вазгыятьте тудыручылар да тәртипкә чакырасы килә. Алар кагыйдә үтәп, үз юлларыннан барган машина йөртүчеләрне гомер куркыныч астына куялар. Мондый очраклар да 87 булды. Шушы кагыйдә бозучылар җәзаларын алдылар. Әлеге соннардан күренгәнчә, тынычланырлык урын юк, чөнки күрсәткечләр безнең нәтиҗәле эшчәнлекне турында сөйләсә дә, кагыйдәне саңа сукмаучылар артуы борчылдыра безне. Уяулыкны тагын да арттырырга һәм юлларда иминлек кагыйдәләрен шушы рәвештә тупас бозучыларны киметү өчен барсын да эшлисе була. ЮХИДИ инспекторлары автомобильләр хәрәкәтен киләү, юл йөрү кагыйдәләренә буйсынмаучыларны ачыклау, балалар катнашында килеп чыккан юл фаҗигаләрен кисәтү юнәлешендә нәтиҗәле эш алып баралар. Балалар транспорт травматизмы профилактикасы ЮХИДИ эшчәнлегендә мөһим юнәлешләрнең берсе булып кала. Хәзерге вакытта район мәктәпләрендә 18 яшь юл инспекторлары отряды эшли. Аларга 189 укучы тартылган. Һәр хезмәтнең үз нечкәлекләре бар. Һөнәренә тугры кеше эшендә дә вакыт белән исәпләшми. Автоинспекция хезмәткәре кай вакыт гаилә бәйрәмнәреннән дә читтә кала. ЮХИДИ инспекторы Илнур Насыбуллина Саба районында бик күпләр яхшы белә. Ул инде 16 ел юллардагы иминлекне кайгырта, транспорт чараларына дәүләт теркәве үткәрә. 2004 елда эшкә килдем. Бүгенге вакытлык ЮХИДИ инспектор булып эшлим. Транспортларны учетка куябыз. Шулай ук инде юлда эшлибез. Мин эшкә килгәндә юлларда транспорт хәрәкәте бик зур түгел. Бүгенге көндә инде үзегез күрәсез, юлларда транспортта күп, җәйләрдә күп. Шулай ук инде велосипедларда күп йөреп тора. Безнең эш сәгате инде русчалап әйткәндә ненормированный рабочий день бара. График буенча эшлибез. 1 сәгатьтән алып 2 сәгатькә эшләнә суннан, әле безнең ненормированный инде ул. Юл хәрәкәтләре булып тора, аларга чыгабыз. Гаиләгез сезгә алайса ур вакытларда һәр вакыт терәк, сезне аңлап кабул итәләр дип әйтәбез инде.
Яра. Бүген инде менә ничәләп кешене кабул итәрсез микән? Абыш ничәләп кеше килә регистрациягә? Госслугыдан язылган кешеләрдән безнең 20-дән 25 хәтлек инде. Төрле транспорт чаралары бар, үз күрәсез менә монда машиналар да бар, прицеплар да бар, мотоцикллар да килә. Шуларны регистрациягә куябыз. Юлларда транспорт чаралары көннән-көн арткан. Хәрәкәт көчәйгән бер вакытта юллардагы иминлекне тәэмин итү мөһим бурыч булып кала. Юллардагы иминлек һәрберебездән башлана. Менә мин машинама прицеп алган идем. Менә шуңа регистрация ясарга номер алырга кирәк. Шуңа күрә шуны карарга дип килгән идек, номер алыр өчен. Аллаһка шөкер, эшләр бик яхшы бара. Менә эшләүләре бик ошый. Үзегез юлларда тәртипле шофермы, штрафларын киләме сез? Мин тизлекне арттырырга тырышмыйм. Шуңа күрә минем штрафларым Аллаһка шөкер бүгенге көндә юк. Шуңа күрә әкренләп кенә йөрибез. Мөнәсәбәтем мин аларга яхшы, чөнки юлда гаилар булмаса билгеле тәртипсезлекләр күбәя. Бүгенге көндә алар булгач бик яхшы, миңа аларның эшләүләре ошый. Монда алдагы көндә дәген юлда тәртипләр булсын, аларга саулык, сәламәтлек телибез. Бүген 3 июль юл хәрәкәте иминлеге дәүләт автоинспекциясе хезмәткәрләре үзләренең һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп үтәләр. Һөнәри бәйрәмнәрен эштә каршыласалар да, аларның күңелләре күтәренке. Алар хезмәтенә мөрәҗәгать итүчеләрнең саны да кимемәгән. Һәркемгә имин юллар насыйп булсын дип эшли алар. 3 июль ЮХИДИ хезмәткәрләре көне булып билгеләп үтелә. Шушы бәйрәм уңайдан үземнең хезмәттәшләремне, ветераннарыбызны һөнәри бәйрәмебез белән тәбрикләп китәсем килә. Сезгә саулык, сәламәтлек, бәхет, шатлык һәм аяз йөзе теләп калам. Хөрмәтле телевизор караучылар, бу атнада сезгә җиткерәсе яңалыкларыбыз менә шулар иде. Атна информацион программасы тамам. Безнең эфирна реклама чыгарылышы дәвам итә. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз.